182 мектепке ата-аналар жыйыла. Кулларында паспортлары бар екен, киртелер, булмаса кире буралар. Бу кишилер зур боршу белән килгән. Салават күпере микрорайонында яшәп, балаларын үз яннарындагы мектепкә 1-нче сыйныфка бирә алмыйлар. Быел 1-нче сыйныфка баручы 178 балага урын юк. Ата-аналар фикеренчә, аларга тиешлесен Залесный, Осиново, Яшел үзәннән килеп укучы балалар алган. Зур шешек бәйрәме белән шушы мәктәпкә 1-нче сыйныфка кызыбызны илтербез дип. Әмма ләкин 182-нче лицейның директоры нишләптер безнең балаларыбызны алмадылар. 178 бала менә шушындый хәлдә басып торабыз, нишләргә белмичән. Без формалар алган идек инде. Әти-әниләргә шундый информация шалтыратучылар булган, безнең балабызны, пожалуйста, кертеп торыгыз әле прописка, без үзебезнең мәктәпкә, сезнең мәктәпкә эләгәсебез килә дип. Мы проживаем на закрепленной территории. Баламның хокукларын яклыйсым килә. Без 182-нче мәктәп янында яшибез. Ни өчен без балаларны 1-нче класска 4 чакрым ераклыкта урнашкан мәктәпкә йөртергә тиеш? Быел 182-нче лицейда 2400 укучы белем алачак. Проект буенча 1200 урын каралган булса да, 2 сменада укыйлар. 1-нче сыйныфта 6 параллель булачак. Аларга 36-шар бала тупланган. Башка урыннар юк. Исемлеккә кермәгәннәргә күрше бистәдә урнашкан 2 мәктәпкә гариза язарга тәкъдим итәләр. Салават күпере 2 микрорайоны моннан бик яхшы күренә. Әмма анда җәяү бара башласаң, 50 минутлап вакыт кирәк ди ата-аналар. Әле бу җәй көне. Кышын, карлы искертләр буйлап, бу вакыт бермә-бер артырга мөмкин. Казанның Мәгариф идарәсе җитәкчесе автобуслар вәгъдә итә. Анда балалар белән мөгаллимнәр дә йөриячәк дип ышандыралар. Мин 189-нчы лицейга мөрәҗәгать иткән идем инде, әмма бүген миңа электрон хат аша урыннар юк дип җавап кайтардылар. Бер әйтәм, бүтән кабатламыйм. 188-нче, 189-нчы лицейның берсен сайлыйсыз икән, иртәгә үк барып гариза языгыз. Урыннар булачак. Кемдер альтернатив тәкъдим белән килешә, кемдер баш тарта. 1-нче сыйныфка баручы балалар исемлеген тикшерергә кушалар. Ата-аналар фикеренчә, анда Салават күпере бистәсенә катнашып булмаганнар күп. Мәктәп директоры белән бүтән документларны, балалар списокларын күтәреп карадык. Андый балалар саны бик әз. Һәм аңларга кирәк инде бу балалар һәм әти-әниләр иң беренче чиратта заявление биргән, гариза язганнар мәктәпкә, һәм инде директор аларны кабул итмәскә мөмкин түгел. Сүз полиция, МЧС, хәрби хезмәткәрләрнең балалары турында бара. Алар мәктәпкә беренче чиратта кабул ителә. Аннан соң абыйсы яисә апасы бу мәктәптә укучыларга өстенлек бирелә. Шул рәвешле чит бистәләрдән 182-нче мәктәпкә 1-нче сыйныфка 19 укучы киләчәк. Возможность нашего лицея не позволяет принять. Лицейның мөмкинлекләре шикле. Башлангыч мәктәптә 20 сыйныф булырга тиеш. Без 40-ны тутырабыз. Әле алай гына да түгел, 14 башлангыч сыйныф укытучысы җитми. 3 сәгать дәвам иткән җыелыштан соң да уртак фикергә килмиләр. Кемдер 182-нче мәктәптә 3-нче смена булдыруны таләп итә, кемдер башка мәктәпләргә йөртүче автобуслар санын арттыруны сорый башлады, ә кемдер прокуратурага гариза язмыйча булмас дигән фикер белән кайтып китте. Проект буенча Салават күпере бер бистәсендә 3 балалар бакчасы 2 мәктәп булырга тиеш. Бакчалары төзелгән, мәктәп әлегә берәү. Бу катлаулы проблема аларның икенчесе төзелсә генә хәл ителәчәк. Алия Хайретдинова, Ленар Хуҗиәхмәтов, Яңа Гасыр каналы. Көтелмәгән кунак көттереп кенә интернет челтәрләренә дә килеп җитте. Хәзер бу фильмның барлык серияларын ТНВ.ру сайтында карап була.